Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Эпидситуация белән бәйле рәвештә саклык чаралары көчәйтелә. Транспортта һәм туклану урыннарында дезинфекция ничек башкарыла, Эльвина Андрова белеште. Каникул алды атнасында мәктәп укучылары онлайн белем алачак, дистанцион укуга барысы да әзер. Төзелеш күзәтү астында Җәмигъ мәчете төзелешен онлайн карап булачак. Бу хакта тулырак Лилия Гатина сюжетында. Көн сайын бөтен дөньяда эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә саклык чаралары көчәйтелә. Кибет, кафе һәм җәмәгать транспортында да мәҗбүри дезинфекция үткәрәләр. Ул ничек башкарыла, Эльвина Андрова сөйләячәк. Рәсинә Әхмәдиева кием кибете хуҗасы. Хатын-кыз көн сайын эшенә ярты сәгать алдан килә һәм беренче чиратта бүлмәне җилләтә. Второе, что я делаю в обязательном порядке, это обрабатываю все свои зеркала, все свои стойки, стол, ручку от двери обрабатываю антибактериальным специальным средством. И третье, что я делаю, это мою полы. Мою полы я часто, каждые 2-3 часа. Сатып алучылар өчен шулай ук махсус спрейлар, сабын һәм салфеткалар бар. Һәркем кием сайлар алдыннан кулларын юарга һәм антисептик кулланырга тиеш. Җәмәгать туклану нукталары да саклык чараларын көчәйтте. Кафе, рестораннар хезмәткәрләре даими рәвештә кулларын һәм җиһазларны юа. Мы заботимся о своих гостях, поэтому на всех удобных местах расставили диспенсеры с обеззараживающим антисептическим средством. В течение смены каждый час обрабатываются специальными растворами, спиртосодержащими дверные ручки. После каждого гостя обрабатываются столы для обеззараживания. Автобусларында тышын гына юмыйлар, салоннарны да дезинфекциялиләр. Көн сайын кичен махсус сыйыклык белән барлык өслекләрне, утыргычларны, култыксаларны, пыялаларны, соңыннан идәннәрне юалар. В течение дня мы сейчас разведем всю эту химию и водителям выдадим в небольшом количестве, чтобы в течение дня они обрабатывали все поручни тряпочкой. То есть ту часть, где можно тряпочкой пройтись, водитель будет это самостоятельно делать уже на конечной. Трамвай салоннары да эшкәртелә. Чоллыларга кулларны ешрак юарга, антисептиклар файдаланырга, авырганда табибларга мөрәҗәгать итәргә киңәш итәләр. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Коронавирус таралу куркынышы янау сәбәпле дини учреждениеләрдә дә профилактиканың өстәмә чаралары күрелде. Әлеге карар бүген Татарстан Республикасының мөселманнары Диния нәзарәте советында һәм Казан епархиясендә кабул ителде. Мәчетләрдә җомга намазлары вакыты кыскартылачак, 15 апрельгә кадәр көндезге белем бирү һәм тәрбия чаралары үткәрү туктатылачак. Шулай ук белгечләр традицион кул бирешеп исәнләшү һәм кочаклашу аша сәламләшүне тыя. Җирләү юлларын үткәрүгә килгәндә, аларны бик аз санда кешеләр белән ачык һавада үткәрергә кирәк. Чиркәүләрдә дә шулай ук махсус саклык чаралары күрелгән. Укучыларның язгы каникул 31 мартка кадәр дәвам итәчәк. 19-21 март көннәрендә дистанцион формада дәресләр үткәреләчәк. Мәктәп укучылары өйрәнелгән материалны кабатлаячак һәм күнекмә рәвешендә дәресләр үткәрәчәк. Язгы каникуллар 31 мартка кадәр дәвам итә. Бу хакта брифингта Татарстан мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов әйтте. Бүген Татарстан мәктәпләрендә Яндекс һәм Саклык банкы онлайн платформаларында укуны сыный башладылар. Белем алуның мондый формасы бер үк вакытта 100 укучы өчен онлайн дәресләр үткәрергә мөмкинлек бирә. Әгәр сезнең берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллыда башкарма комитеты җитәкчесен сайладылар. Әлеге вазифага 2 кандидат дәгъва кылды. Имени шәһәр системасы буенча видеокамералар урнаштыру белән шөгыльләнүче шәһәр инфраструктурасын карап тоту дирекциясе МУП директоры Илнар Минхаҗев һәм автомобиль юллары предприятиесе МУП җитәкчесе Фәрит Сәләхов. Регламенты нигезендә ачык тавыш бирү барышында шәһәр советы депутатлары башкарма комитеты җитәкчесе вазифасына бер тавыштан Фәрит Сәләховны сайлады. Прежде всего отмечу, что одним из главных достижений города является межнациональный мир и согласие. Со дня строительства набережные Челны всегда служили образцом единства представителей различных верований и культур.
Считаю, что все то, что делается в городе, должно быть направлено на достижение главной цели – постоянное повышение качества жизни челнинцев. Конечно, это невозможно без устойчивой экономической основы. Шәһәрнең ире предприятиеләр белән партнерлык мөнәсәбәтләрендә торырга кирәк дип билгеләп үтте Сәләхов. Ул хәл итәргә әзер булган мәсьәләләр арасында ген планны актуальләштерү, заманча шәһәр төзелеше, торак фондын мәктәпләренә балалар бакчаларын капиталь ремонтлау, юлларны төзекләндерү, яңгыр канализациясе системасын реконструкцияләү һәм башкалар бар. Шулай ук кандидат көтелгән цирк һәм аквапарк та шәһәрдә барлыкка килергә тиеш дип ассызыклады. 2020 елның 1 апреленнән социаль пенсияләрне индексацияләү коэффициенты росланды. Россия Федерациясының хөкүмәтенең 2020 елның 13 мартындагы 270 номерлы карары нигезендә күрсәтелгән датадан социаль пенсияләр 6,1%-га артачак. Исегезгә төшерәбез, социаль пенсияләр узган ел өчен Россия Федерациясендә пенсионерның яшәү минимумы үсеше темпларын исәпкә алып, ел саен 1 апрельдән индексацияләнә. 2020 елның 1 апреленнән социаль пенсияләр индексацияләнүгә бәйле рәвештә бер үк вакытта чакырылыш буенча хәрби хезмәт үткән хәрби хезмәткәрләрне дәүләт пенсия белән тәэмин итү буенча пенсияләр, аларның гаилә әгъзаларының пенсияләре, Бөек Ватан сугышында катнашучыларның пенсияләре, блокадалы Ленинградта яшәүче билгесе белән бүләкләнгән гражданнарның пенсияләре, радиация яки техноген катастрофалар нәтиҗәсендә зыян күргән гражданнарның пенсияләре, аларның гаилә әгъзаларының пенсияләре, өчү сынау составы хезмәткәрләре арасыннан гражданнар пенсияләре артачак. Шулай ук космонавтлар арасыннан гражданнарга тиешле елларны эшләгән өчен пенсияга өстәмәләр, космонавтлар һәм аларның гаилә әгъзалары, учучылар сынау составы хезмәткәрләре арасыннан гражданнарның пенсияләренә билгеләнгән арттырулар күләме дә бар. Хәзер Чаллыда җәмигъ мәчете төзелешен онлайн режимында күзәтергә мөмкин булачак. Махсус видео күзәтү камерасы шәһәр мэриясе бинасында урнаштырылган. Мондый карар нәрсә белән бәйле Лилия Гатина ачыклады. 3200 кешегә исәпләнгән иң зур мәчеткә нигез 90-нчы елларда ук салынган. Мәчет янында 4 манара булачак, аларның икесенең биеклеге 76 метр тәшкил итәчәк. Бу вакыт эчендә төзелеш эшләре өзелеп алып барды. 3 ел эчендә мәчет төзелеше вакытында манараларын һәм монолит каркасын төзеп бетергә тиешләр. Бирдә хәзердә төзелеш эшләре бара. Җәмигъ мәчете төзелешен хәзер онлайн режимда шәһәр хакимияте сайтында да карап була. 2 махсус видео күзәтү камерасы шәһәр мэриясе бинасында урнаштырылды. Ул камераларны без куйга булдык. Шуның өчен менә бу безнең мәчетебез кеше биргән садакаларга, хәерләргә бер предпринимательләр ярдәм иттеләр, аларга бик зур рәхмәт аларга да. Менә шул кешеләр үзләре көн саен мөмкинлекләр булсын өчен күрергә ничек эш бара, аларның биргән акчалары, алар биргән ярдәмнәре ничек кулланыла, ничек безнең стройка бар. Менә шуның өчен без ул камераны куйга булдык. Исегезгә төшерәбез, 2019 елда җәмигъ мәчете төзелешенә 14 миллион сум, 1 ел элек 6 миллион ярым сум акча җыелган иде. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яз иҗади экспериментлар вакыты. Яңа идеялар белән илһамланып, иҗат һәм кул эшләре өчен кирәк булган бөтен әйберне хәзер торговый квартал сәүдә үзәгендә ачылган Леонардо хобби гипермаркетында сайларга мөмкин. Леонардо хобби гипермаркетлар шилтәре Россиядә гына түгел, оннан читтә дә билгеле. Биредә хобби һәм иҗатның теләсә кайсы төре, шигу һәм бәйләү кебек яратылган хатын-кыз кул эшләре һәм рәсем сәнгатеннән алып, заманча декупаж һәм скрапбукингка кадәр товарлар тәкъдим ителә. Очень большой выбор пряжи. Можно подойти, подержать в руках, сравнить несколько вариантов. Сотрудники магазина хорошо знают товар. Всегда могут помочь сделать выбор, расскажут о новинках. Вообще очень удобно, что все в одном месте. И товары для рукоделия, и художественные материалы, и канцелярские принадлежности. Леонардо кибетендә кул эшләре өчен генә түгел, ял итү өчен дә товарлар, өстәл уеннары, моделирование, өй өчен товарлар, бәйрәмнәр уздыру өчен аксессуарлар, сувенирлар бар. У нас всегда можно найти подходящие подарки по разным поводам для взрослых и детей и подобрать праздничную упаковку.
также всегда в наличии подарочные сертификаты различного номинала. Леонардода доими рәвештә отылышлы акциялар, конкурслар һәм мастер-класслар уза. Сезне торговый квартал сәүдә үзәгендә 3нче катта көтеп калабыз. Леонардога килегез һәм кул эшләре һәм иҗат дөньясына чумыгыз. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В выставочном центре «Экспо-Кама» с 20 марта по 5 апреля выставка продажи индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспо-Кама». 0+.